тапшыруга килгән котлау хатыбыздан укыган матур сәламне зур Чиркли авылына очрашабыз. Бүген безнең кадерле дустыбыз, якын күршебез Мавлютова Алися Айся кызы үзенең юбилейлы туган көнен каршылый. Аңа 45 яшь тула, дип язганнар күршеләре Сания, Дамирә, Анисе, Фатыма, Анисе һәм Мөнирә. Һәр көн сайын диярлек күрешеп, хәл белешеп торган катлаулы мизгелләрдә ярдәм кулын сузган. Уңышлы вакытларда янәшә булган. Үзенең эш гамәлләре белән күршеләренең рәхмәтен яулаган күршебезне ихлас күңелдән юбилейлы туган көне белән котлыйбыз. Безнең Алисәбез бик уңган куллы хуҗабикә. Ул мәктәптә пешекче булып хезмәт итә. Аны улысы да, кечесе дә хөрмәтли, нык ярата. Без күршеләренә карата ул бик мәрхәмәтле, ачык йөзле, киң күңелле кеше. Бары белән бүлешеп, матур аралашып гомер кичерә. Күрше хакы, Тәңре хакы дип бушка әйтмиләр. Ике дөнья рәхмәтенә ирешергә язсын матур аралашуыбыз ярдәмендә. Бүген син алтыныбыз, үзең пешкән җимеш булган матур гомер мизгеленә җиттең. Раббым гаиләңә җан тынычлыгы, өлфәт мәхәббәт, тигезлектә, муллыкта гомер итәргә язсын. Бәйрәмең матур көннәр, изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Бүгенге шат, сәламәт, бәхетле елмаюын сине бер кайчан да ташламасын. Һәр чак шулай саф күңелле күрше, тугры ярдәмче, үз һөнәрен яхшы белгән хезмәт өлгесе булып, озын-узак еллар яшәвеңне телибез. Сәламәтлек, җан, тән тынычлыгы һәм бәхетләр сиңа ихлас күңелдән. Якын кешем, син җан күршем, котлым туган көнең белән. Ничә еллар яшәдек без синең белән. Күрше хакы, Тәңре хакы икәнлеген яхшы беләм. Шуңа күрә ни булса да, һаман күршем сиңа керәм. Авырлыклар бергә үттек, шатлыкта да бергә гелән. Бүген бәйрәм синең бәйрәм, котлыйм туган көнең белән. Килер еллар якты булсын. Бергә булыйк бердәм. Син туганым кебек якын, котлыйк туган көнең белән. Хөрмәтле Алися Айсеевна, чын күңелдән без дә күршеләрегезнең матур котлауларына кушылабыз. Күркәм юбилеегыз котлы булсын, бәхетле булыгыз. Алдагы җырны бүләк итеп кабул итегез. Матур булып, таңнарда иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме, яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме, яшә җирдә, бәхетле кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып.